Hayırlı gün, кадерлі достар. Yazıcılık, icad hizmeti turunda özüm көрген, özüm kişirgen, öz başımdan kişkenlerden çıkıp, kayber fikirlerim bile ortaklaşsam, birinci şeratта инде elbette bolacaktan başlara kerektir. Bizning ko'pgina qalamdashlarning albatta ularning ya tuğanları, ya abilari, ya o'zlari kimdir bile bo'lsa gazetadagi, jurnallardagi ishlovchi redaksiya xizmatkorlari bilan aralashib o'sgan kishilar bor. Aralashib ulardan xatlar, xabarlar osha mürajaat etib, o'zlarini yordam so'ragan kalem ahillari bor. Bor shunday kishilar, ularga rayonlarda jiroq, ul vaqtda deb aytaylik, bizning zamonda rayonlarda jiroq mürajaat etirgedek kishi yo'q. Shul birden bir shul tatar tili edebiyati o'qituvchilari gazetda endi bizga bilim ochqichi beruvchilarni shu ijod yo'lina kiritib jiberuvchilar. Менә алардан кайчагында сорыйдык. Булай калган бөтен эш безнең шул китапхана. Безнең китапхана ул вакытта телефоннар юк, телевизор бик сирәк кешеләрдә генә, шуңа күрә китапханәдә без һәрвакыт китапханәдә булдык. Мин шәхсән бик күп китапханәләрдән үзем үскәндә укыганда, чөнки эш мәктәптә укырга туры килде һәм шул эш мәктәпнең авыл китапханәләрендә, шул эш мәктәп китапханәләрендә укып чыгара туры килде. Шуңа күрә мин беренче киңәшем һәрвакыт каләм алган язучыларга китап уку дип әйтәм. Китап укымаган, китаптан башка язучы булган кешене мин үзем шәхсән хәтерләмим. Барбер хәзер әйтергә мөмкин, китап укымадым, ләкин телефон ул инде хәзер бар шул китап инде ул китап. Анда китаплар карасаң, телефоннан укыганнар. Алар да барбыр телефондагы әдәби әсәрләр дә, шигырьләр дә ул инде китапка керә торгандыр. Шуңа күрә барбер китап укырга кирәк киңәш итәм. Һәм китапны әле шигырь язган кеше шигырь генә дигән сүз, бәлки проза язган кеше проза гына, хикәя, романнар гына укырга тиеш дигән сүз түгел бу. Шигырь язганда, проза әсәрләр язганнарда алар киң кырлы булырга тиеш, киң кырлы белемле булырга тиеш. Алар фәлсәфи әсәрләрдә укырга тиешләр дип уйлыйм мин. Шуңа күрә нинди өлкә бар, медицинада булсын, бөтен нәрсәне эләктереп калырга тиеш кирәк. Чөнки яшь чагында ул баш миләре губка кебек була дип әйтик, ул бөтен нәрсәне хәтердә калдыра, кирәк вакытта сиңа уланы китереп чыгара барбыр үзеңә дип саныйм мин. Әгәр дә инде синең хәтереңдә бик сакланмый икән, менә минем шикелле, менә шушындый дәфтәрләр алып барсаң тагы да әйбәт. Менә бу минем студент чакларында да, мәктәп чорларында язылган дәфтәрләр, менә шушындый минем бер 15-20 дәфтәр бар иде. Төрле төстә, сары төслеләре дә бар. Анда нинди генә дәфтәрләр юк, балачак мәктәп чорлары дәфтәрләре дә бар. Анда менә мин кайта-кайта анда карыйм һәм анда бүген дә әле мин файдалана ала торган мәгълүматлар бар. Менә шуңа күрә инде китап диде, менә монда чит ил әдәбияты дип язылган төшенә. Менә бу инде мин университетта укыганда безнең вакытта китаплар бик ул хәтле юк иде. Китапханәгә барып укышлый иде. Менә бу Ленин китапханәсенә дип әйтик, университетның. Мин көн саен диярлек шунда барып теге уку залына кирип, шуннан үземне кызыксындырган китапларны алып укыган. Менә монда Проспер Мереми дигән, Густав Флоберлар, менә монда бөтенесе чит илләрдән Мопасстаннар, Балзаклар дип язганмын һәм аларны укыган китапларымның күпмедер дәрәҗәдә афоризм рәвешендәге фикерләрен җыеп барганмын. Алар менә ул кайда да булса чыгыш ясаганда, нинди дә булса мәкалә язганда, алар һичшиксез сиңа кирәк булачак. Шигырь турындамы, әдәбият турындамы, тормыш, көндәлек дөнья тормышы турындамы, анда бөтенесе менә шундый әйберләр бар. Бу минем татар әдәбиятына кагылышлы дәфтәрләр дә бар, журналистикага кагылышлы дәфтәрләр дә бар. Шулай ук урыс әдәбиятына кагылышлы да менә монда әйтәм, һәрберсенә бер дәфтәр багышланган. Булар булса әйбәт. Инде менә монда көндәлек. Бусы көндәлек шулай бик мөһим роль уйный. Язучы булырга теләгән кешегә ул көндәлек рәвешендә булмаска да мөмкин. Ләкин син тыңлап теркәп барсаң, мәктәп елларыннан ук мин инде әйткәнемчә, әбиләрдән, әнидән ишеткән мәзәкләрне мин теркәп куйган булганмын. Әбидән ишеткән җырларны. Хәзер инде сүз дә юк, күп әйберләр телефонда, интернетта, ләкин әниләрдән генә, әниләрнең теленнән генә, әтиләрдән, бабайлардан гына ишетелгән шундый сирәк очрый торган шундый табышлар булырга мөмкин, анда мәзәк булырга мөмкин, анда әйтик, гыйбарәләр, ана шундый афоризмнар булган ки, шуларны язып куйсаң, ул бүтән кеше әйтми торган була, ул шул ситуациядә туган шундый хәлләр була. Менә буларны теркәп куйсагыз, аларда ул әдәби әсәргә дә кирип китә, әдәбият әсәрен үстергәндә кирәк булырга мөмкин. Менә шуңа күрә буларга да игътибар итәргә кирәк. Беренче әйткәнем менә шу китап булса, икенчесе
yaşayta торган сөз эмне күндөлүк рәвешендә кинделектер алып барырга тырышырга мәктәп яшеннән үк дип әйтәм һәм студент чагында әле соң түгел беркайчан да соң түгел кайчан башларга да күнделекне соң түгел аларны язып барырга студент чакларында ук аннан соң инде менә бу сәяхәтләрдә сәфәрләрнең дә ярдәме зур. Менә мин хәзер дә сөенеп йөрим. Без бәләкәй чагында булсын хәзер инде техникалар күбәйде. Ләкин мөмкинлек булганда сәфәрдә булырга кирәк, сәяхәтләрдә булырга кирәк. Без бәләкәй чагында мәктәптә укыганда дип әйтик, велосипедлар белән, аннан соң мотоцикл белән дә дигән күрше авылларга йөри идек. Күрше авылларга йөрү ул бер үзе бер дөньяны ачу кебек иде безгә. Мин мәсәлән Олиман авылында ук Танышта үстем. Шуң күрше тирә Пущы авылларына, Әнәк авылларына, Бойсар авылларына, аннан соң менә бу хәзерге безнең инде мәрхүм шагыйребез Зөлфәт абыйның авылына, Яңа Сәет авылларына, Иске Сәет авылларына, Сикия авылларына, инде кайбер авыллар юк, анда Бишкүмәш, Мәсгыд дигән авыллар юк. Ләкин алар бүгенге көндә минем күз алдымда, ан кешеләре, йортлар кайда икәнлекләрен дә мин тасвирлый алам. Күпмедер дәрәҗә Үрәзмәт дигән авылга бара идек. Үрәзмәттә менә заманында Рәдиф абый Каташ Зөлфәт Маликовны дип әйтик, булачак зур шагыйрь Зөлфәтне, аннан соң Фәрит Гыйльми дигән прозаикны укытты, Наис Гамбәр дигән үзе әдәбият белгече, үзе тәнкыйтьче, үзе шагыйрь, шундый зур шәхесне укыткан менә шул мәктәпләрдә укытып, үзе артыннан Казанга алып кайтты менә шундый зур талантлы шәхесләрне. Менә шушы авылның мәктәпләрендә йөрдек. Әлбәттә, без булган вакытта инде алар инде укырга Казанга киткән булганнар, ләкин менә соңыннан алар урашкачтыр инде сөйләшкәндә дә мин сезнең авылда булганым бар иде, сезнең шундай мәчетегез бар, шунда кибетегез бар иде дип әйтеп сөйләшкәндә дә бик теге кызык булып китә. Хәзер дә менә мин Яңа Сәеткә барып йөргәнмен, үзем дә белмичә ул авылларны йөрдек. Бактым исә заманында минем анда әтиемнең әтисе һәм әтием үзе Лиронда, әтием бабам да минем Хөҗҗәт Гыйльфанов тимерче булып, шушы авылда тимерче хезмәтен башкарган заманында, Зөлфәт абыйлар авылында. Зөлфәт абыйның үзенең дә нәселе тимерчеләр нәселеннән аның, муллалар һәм тимерчеләр нәселе. Менә шушындый фактлар яңадан ачыла башлагач, үзеңә үзе кызык булып тоела башлый. Шуңа күрә менә сәяхәт, сәфәр инде хәзер инде мөмкинлекләр бик күп, барырга, күрергә кирәк. Һәм әгәр дә инде без менә мөмкинлек булса инде тарихи урыннарга, бигрәк тә шәхесләребезгә бәйле төбәкләргә, безнең хәзер кайсы якка гына барсак та шәхесләребез менә без әле күптән түгел генә булдык. Мәсәлән, Мордовиядә, ләкин шул Мордовиягә барганда гына да мин ул кеше сөйләгәндә яисә укыганда Мордовиядә, Саркада авыл шунда, фәлән авыл шунда дип укыганда ул кызык кына. Ә менә барып күргәчтән алар да арасындагы авылларның якынлыгы, шул Габдрахман Әфсәламов белән Саркаданың җырак түгеллеге, яисә Әхмәт Сыймаевның авылы белән анда Тенеш авылы бергә янәшә, Тенеш авылы, Фәхристан Агиев авылы. Алар күрше генә авыллар икән. Хәзер минем күз алдымда ул менә ул бер якын гына кебек тоела торган менә шундый авыллар. Тимников дип сөйләшәбез, менә Тимников та шул тирәдә генә ерак түгел. Һәм инде бuna безнең атаклы әдәбиятыбызның классигы Әмирхан Еники дип сөйлибез икән. Әмирхан Еникинең төп чыгышлары шуннан Тимниковлардан килә, шушыннан киләләр алар, шуннан чыкканнар. Һәм инде бер Әмирхан Еники генә түгел, шул ук Әмирхан Еники, шул ук Гадел Кутый Татар Канадасы авылында, ерак түгел дип әйтик инде, бер нәселдән. Александр Куприн дип әйтәбез без, урысның зур язучысы дип. Ул үзен у меня голубая татарская кровь дип әйтә торган булган татар кешесе, менә шул бер нәселдән, кылынчаклар нәселеннән Әмирхан Еникиләр. Һәм без бүген көндә зур галим Роберт Нигъмәтуллиннарны искә алабыз икән, яки Багдаловларны искә алабыз икән. Булар бөтенесе бер нәселдән. Менә бу нәрсә дигән сүз, сез кайсыдыр бер авылга, бер районга барып, берничә җирдә генә булсагыз да, шушы авылда кемнәр чыккан ачыклар алсагыз, инде сине менә анализлаганда, хәтерне барлаганда бик күп яңалыклар, бик күп кызыклы мәгълүматлар килеп чыга. Менә шуңа күрә үзеңә дә кызык. Менә бер йөргәч без инде Вахит Имамов, Рөстәм Галиуллиннар белән бергә йөргәндә, менә йөреп кайтабыз. Безгә чагыштырырга мөмкинлек туа. Арыстарханда булсак та, Омскида булсак та, Орскида булсак та, Петербургта дип әйтик инде, Петроградта, анда булсак та, кайда гына булмасак та, без соңыннан чагыштырырга мөмкинлек була. Оренбург белән дә, Башкортстан белән дә. Менә булар бик кирәк. Бу хәлем әхле буласы кешегә дип әйтәм инде. Аннан соң менә бу хәзер инде безнең вакытта бәйгеләр, конкурслар бик юк иде. Ярдәм итәргә бик әйбәт әйбер менә бу бәйге конкурслар, сүз дә юк.
катнашырга кирәк, мөмкин булганда. Безнең вакытта түгәрәкләр бик күп иде без укыганда. Бик күп түгәрәкләр, төрле фән буенча: биология, ботаника, гармун түгәрәге, шигырь язу түгәрәге, яшь урманчылар түгәрәге, милиция, яшь милиция, анда күпме, бер 10-15ләп. Мин аның бөтенесенә дә йөреп карадым, ләкин тора-бара ул күңелеңә кайсы якынрак, шунысы үзеңдә кала ул, шунысында каласың. Мин шул гармунда да йөрдем, гармунда бик уйный белмәсәм дә, ләкин ул бөтенесе дә кирәк дип саныйм. Менә шул әдәбиятныкенә кагылышлы бөтенесе минем ахырдан калды. Һәм алар хикәя язганда, истәлек язганда да ул чорлар, вакытлар менә кинокадрлар кебек яңадан күз алдыннан үтәләр һәм аларны кәгазьгә төшереп куярга гына кирәк. Аннан соң менә шушы авылдагы вакыйгаларны теркәп барырга да әйбәт, ул бик кирәк булар киләчәктә. Кеше исемнәре, мин хәтта менә бу дәфтәрне бүген килмәгән, минем бер дәфтәрдә авылдагы менә һәрбер урамна менеп киткән, мин үзебезнең урамнан. Шул өйдән кемнәрнең исемнәре бар менә. Бөтен авылның, мин 78нче елларда дип әйтик инде. Шул вакытта кемнәр яшәгән минем авылда, шуларның һәрберсенең исемен язганмын мин. Алфавит тәртибендә язып барганмын. А, Б, В дип. Һәм менә ул да үземә күрә кызык булып китте. Безнең авылда, мәсәлән, шул Риман авылында нинди исемнәр булган ул вакытта. Менә инде авыл балалары өчен дә бигрәк тә инде алай итеп язып куйсагыз тагы да әйбәт. Онытыла ул, хәтергә генә ышанып бетеп булмый. Ләкин менә язып куйганнар, үземә дә кызык булып китте. Теге датасын да куйгачтан бигрәк тә инде шул вакытта язып куйганмын дип. Аннан соң мин дәфтәрләргә язып куйганмын шулай ук мине укыткан укытучыларның исемнәрен. Һәрбер, әйтик анда, 1нче класста кем укыткан, 4нче класста, 6нчы, 7нче класста нинди фәннәрдән кемнәр укыткан, һәрберсе аларның шулай онытыла ул вакытта. Ә мин хәзер рәхәт, мин ачам да карыйм да дәфтәрне, аһа, мине шул апа укыткан икән. Мәсәлән, Гайния апа укытты мине, Гайниятуллина. Гайния апа безне ботаникадан укытты инде, бик бездән ул вакытта белмәдем, ләкин мин соңыннан гына белдем. Ул Минтимер Шәриф Шәймиев белән бер мәктәптә, бер авылда укыган, бер мәктәптә укыган, бер партада укыган дип тә аңладым әле, менә соңыннан белдем. Ул да шулай ук менә теге искә төшергәндә, кара, ул апа үзе әйтмәде дә инде ул вакытта дип, ул вакытта әйтергә инде ул билгеле дә булмагандыр инде. Әле андай юк. Ләкин менә шундый кызыклы вакытлар яңадан килеп чыга, ниләрне карагач. Әбу Сәгыйть Гафуров дигән укытучы укытты әдәбияттан мине. Мин аны ачып карадым, ул мине 9нчы класста да укытты әдәбияттан. Ул миңа менә шушы әдәбиятка килүдә йогынты ясаган укытучыларның берсе. Ул Зәйд абый Мәҗитов белән укыган. Ә миңа соңыннан Зәйд абый Мәҗитов белән аралашырга, күрешергә, хәтта тешен мәгънәсендә теге нык якынайып алырга туры килде. Менә ул ничек бит ул тормыш. Менә кызыгып тора дим, менә Зәйд абыйлар да укыган икән, Мизәләдә укыганнар икән, дип менә шундый. Һәрбер укытучы турында минем шундый теге истәлекләрем пәйда була, исемнәрен язып куйгач. Менә ул әйберләр дә кирәк язып куярга. Бу инде шулай каләм чарлау өчен бик әйбәт күренеш дим. Аннан соң төрле вакыйгалар булды мәктәптә укыганда инде. Бу китап укуы белән бәйле вакыйгалар да булды. Дәреслә, кайбер дәресләрдә шундый менә балыкчы алганнарын хәтерлим. Мирсәя Әмирнең, ул инде мин югыйсә 5нче, 6нчы класста да укыганмындыр. Ул зурлар өчен язылган әсәр булган. Бер дәрестә укыганда аны укытучы апа алып миннән ул да китапны миңа бирмичә җиртте ул укытучы апа иде. Мин шул сәбәпле китапханәдән китап ала алмыйча йөрдем. Шул китапны бирмичә миңа сабак та булды инде дәрес вакытында укымаска дигән. Ләкин менә теге бик шул хәт укыйсы килә китап. Икенче китапны укырга минем теге китап юк. Тегене илтеп бирмәгәч, тегесен бирмиләр, яңасын бирмиләр. Шуның шикелле менә шундый вакыйгалар да булды инде. Бу безнең теге Горкилар шикелле, Максим Горкилар һәм безнең бик күп татар яшьләре, күбесе борынгы язучылар, элекке язучылар шәм яктысында китап укыганнар, фонарь яктысында китап укыганнар. Бу шул булган. Гөлләр Сусырый дип менә Рәдиф Хатташның беренче китабының исеме бар. Ул Гөлләр Сусырый, ул бер караганда гөлләргә кебек тоела, ләкин ул менә шушы башлап язучы каләм әһелләре дип тә аңларга кирәк тора. Гөлләр Сусырый, бу инде гөлләр белем сырый, китап сырый дигән кебек менә аңларга кирәк тора менә бу шигъри юлларны. Һәм менә без шундый сусап, шулай итеп үскән буын. Хыяллар булырга тиеш һәрбер кешенең. Һәм инде сез алдыгызга хыяллар да куярга тиеш. Үзегезнең максатыгыз булырга тиеш. Максат бик әйбәт, бик аңлаешлы, конкрет, төгәл булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә барысын да күрә, ишетә һәм мин инде гел әйтәм,
Минтимер Шәрипов Шәймиевнең әнисе һәрвакыт әйтә торган, минем улым прокурор булыр дигән. Минем улым прокурор булыр, ул зур кеше булыр дигән сүз әйтеп куйган. Ул инде менә шулай булырга тиеш. Син дә, мин әйтәләр бит. Генерал булырга теләмәгән солдат юктыр ул диләр. Шуның шикелле мин генерал булам, мин эшче булам. Безнең эшче булам дигәннән бик күп язучы шагыйрьләребезнең күбесе иратлар турында сүз бара. Бик күбесе безнең заманда эшче һәм хәтта минем шикелле космонавт булам дип хыялланганнар да бар. Бу иҗатка барыбер йогынты ясамыйча калмый. Зур йогынты ясый, сүздә юк. Чөнки хыялың нинди шушында шундый була дип саныйм мин һәм ул чыннан да шулай. Максатлы булырга кирәк. Төрле һөнәр турыдан-туры теге филолог булып китмәскә дә мөмкин, журналист булып китмәскә дә мөмкин. Әмма син агроном булып та, зоотехник булып та, ветеринар булып та, инженер булып та, шагыйрь булып, яисә язучы булып китәргә бик мөмкин. Безнең каләм әһелләре арасында табиблар бар иде, Шәриф Хөсәенов кебек табиблар да бар иде. Менә дигән атаклы драматург ул булып безнең хәтеребездә калды һәм әдәбиятта да калды аның исеме. Бар башка эслүптә язучы, башка һөнәр ияләре дә. Шуңа күрә күңелеңә, җаныңа нәрсә якын, шулай эшләргә кирәк. Ул җыр күңелеңдә бар икән, бөреләнгән икән, ул вакыт барыбер калкып чыкмыйча калмый. Аның шундый ситуация вакыты була, ул шулай калкып чыга. Җыр шикелле синең язганда да шундый талантың булырга тиеш. Мин мәсәлән, ул мәктәптә укыганда ук дөресрәге университет чагында үземә шундый максат куйдым. Бөтен жанрда да эшләп карарга, үземне сынап карарга дигән. Һәм бу бөтен каләм әһелләренә дә мин моны телим. Шундый сынап карауларын. Чөнки башта син кызыгасың, әйтик, шигырь генә язам дип йөрисең. Бәлки синдә балалар язучысы ята торгандыр күңелеңдә. Бәлки синдә драматург ята торгандыр. Син менә ачылып китәргә сәбәп кенә кирәктер. Шуңа күрә һәрберсен сынап карарга кирәк. Мин балалар өчен әкиятләр дә язып карадым, шигырь белән язып карадым. Алар китап булып чыктылар. Проза белән язып карадым. Шул ук вакытта өлкәннәр өчен шигырь язып карадым, эпиграммалар, пародиялар. Кайсысыдыр бик теге русча әйткәндә удачный килеп чыкты, үземә калса инде. Кайсылар бик яратып эшләдем, кайсыларын бик тырышып эшләдем, кайсыларын кирәк дип эшләдем. Һәм алар бер үзенә күрә бер тәҗрибә. Һәм әлбәттә тагын шушы тәҗрибә вакытында иң зур бер ярдәм итә торган бер жанр ул да булса тәрҗемә. Тәрҗемә белән нык шөгыльләнергә кирәк. Әгәр дә син хәзер инде бәлки төрек теле белән кызыксынасыңдыр, бәлки син инглиз теле белән кызыксынасыңдыр, күпмедер дәрәҗәдә беләсеңдер. Әгәр дә син яхшы беләсең икән, тәрҗемә ит инглиз теленнән. Шагыйрьне тәрҗемә ит, кечкенә хикәяләр тәрҗемә ит, фикерләр, фразалар тәрҗемә ит үзең өчен. Алар интернетта да булырга мөмкин, ләкин син үзең тәрҗемә итеп, үзең тырышып өйрәнергә кирәк. Һәм шул ук шагыйрь, урыс шагыйрьләренә дә. Мин мәсәлән, минем күңелемә якын иде, без университетта укыганда, беренче курста миңа Андрей Вознесенский, Ркай Зәйдуллалар, алар Сергей Есенин дип шашып йөргән вакытлары, Хәсән Туфан, Сергей Есенин аның китаплары бар иде. Гази Нурмурат Евтушенко, Раул Фәйзуллин дип менә үзенең кумирлары дип саныйдыр. Мин инде урыс әдәбиятыннан менә шушы Андрей Вознесенский миңа бик якын иде. Николай Рубцов дигән урыс шагыйре бар, бик үзенчәлекле шагыйре бар. Аннан соң Леонид Мартынов дигән шагыйрь, бик көчле, ул татар җанлы шагыйрь, Такташны тәрҗемә иткән шагыйрь язучы. Менә аларның иҗаты миңа нык якын булды. Аларның шигырьләрен тәрҗемә иттем. Кайберләрен ирекле рәвештә, кайберләрен поэма итеп тәрҗемә иттем. Бер Сталар дигән Вознесенскийне тәрҗемә итү бик кыен. Аның ясалма сүзләре бик күп, ул ясалма сүзләрне, шундый ниләрне тәрҗемә итү авыррак. Сергей Есенин әле ул башкачарак рухта, җылы, хисле шигырьләре белән. Шуңа күрә алар менә шушы беренчедән теге словарлар, сүзлекләр актарасың, анда инде синоним, антоним дигән бөтен менә шундый сүзләрнең башкача төрле әйтелешләрен, язылышларын күрәсең. Алар бөтенесе синең хәтереңдә кала. Бу бик яхшы әйбер. Менә шушыны сөйләшкәндә икенче бер әйбер искә төште. Мастер Галиев дигән безнең халык шагыйре, язучысы әйтәдер. Ул Фәннүр Сафин белән бер бүлмәдә торган. Менә Фәннүр Сафин безнең бик күп популяр җырларның авторы, шундый бер шагыйребез бар иде Мизәлә төбәгеннән, Күскәй авылыннан. Шушы Фәннүр абыйны ул китаплар кайтадыр иде, китап кибетеннән. Китап ул бөтенебез дә кайтадыр. Без бу кинистик кибетләрендә дә йөрик, һәр вакыт китап без эзләдек инде. Фәннүр абый да бер яңа китап кайта, шигырь китабы кайтадыр иде, бер нәрсә ашау юк, ите юк, караватка ятадыр иде, стенага карап шул шигырьне укыйдыр. Икесәк сикереп торадыр иде, дәфтәр алып язырга тотынадыр иде. Менә илһам чыганагы була ала китапларда дип әйтмәкче булам. Китап
Misal üçün bizning ýazgyçlarybız aýtmy, Mähdiýew kitabyny okuganda, ýese Fatih Hüsnüni, ýese şol Masyl Galiýewiň kitabyny okuganda ilham geleremkin, isиňe düşüremkin, üzüň bilen bolgan bir wakyga şonday bir nerse, tirkep goýarsyň defterge, men etken defterlerge. Hem turda ýazdyra kerek. Anyň goýbersi ýazalmaska da mümkin. Lekin goýbersi anyň köňüline tyrnap tura, nitip tura, ýazdyrtasy, jaz diýen kebek. Şoňa görä bular bik kirekli eýberler dip sanýym. Mine şuşundy. Olumlar. Kitap okugandan özüne ýazdyrtyp nitipler. Mine şuluk wagtda men ýeýse boşga bizning ustazlar diýip aýtgyn olaryň kulaklary kiňeşlerinde kulaklaryňyzga kirip bolsa eýbet bolar edi. Ol barbyr kirek. Meselen biz uniwersitede okuganda biz türlü jerge ýürge tyrşdyk. Bütün tügereklerge, ýazgyçlaryň seksiýalerine ýürdik. Andi mümkinlikler bolganda birsinde kaldırmasa gerek. Kişilerge biz indi ýazgyçlaryň indi kişileri bar, olardan kaldırmydyk. Her birisine de bara turgan edik. Şoňa görä ol kişilerde bulurga tyrşyra kerek. Şolay uçraşуулар, ýazgyçlar we uçraşуулар bolganda da onda näsede bolsa hätirinde galar. Min meselen hätirimde galdy Mergaziýan Ýunus bilen bolgan uçraşuu ul Tataristan işlerinde uzgan idi şekilli. Andan soň boldy şolay Tataristan işlerinde şol wagtda ýeşler tügeregi bar idi. İjatçylar, ýaşyjatçylar tügeregi onda bolgan hätirli Barlas Abi Kamalow prozaik bilen hem Nuri Arslan diýen şagyr bilen bolgan uçraşуулar. Olardan indi goýberleri min şolay tirkep goýdum. Goýtgaçdy näseler alar etdiler, olar menim bar, olar her wagt kullanamalarny. Hem olaryň her birisinde etken bir söz bar. Şiir ýazdyňmy, hikaye ýazyp bitirdiňmi, sen ony bastyryrga oşukma. Bu bik zor zakon, kanun bolarga tişdiriň bu. Oşukma bastyra. Häzir indi biz şatlykdan ortaklaşabız kiler, şonluk telefonga goýabız da bütün şey kösetebiz. Ondan soň any düzeltirge kıyınırak köp kişi şol sini ýazgança görä ol sugunurga tiýişdi diýipmiz bizning edebiýatda. Men özümde şol rewişde mene bir tumpuşka bar, şurada bizning bitinde gadet ýazgyçlaryň tumpuşkynyň anynda özüniň şunday tartyp alasy tartmaşyklary bar iki ýakdan da indi. Mene şuşy tartmaşykka salyp goý diýip aýtalar. Bir şeýle şuny meselen ýazyp goýdum da şunda salyp goýdum. Ýeýse munda goýdum inanda turup dursan diýip. Mene bir 10 günden bir atnadan senen aşyp garasaň, onda bir köp ýetişsizlikler görünýär. Anyň ritmysy bek tur kelip etmän eken, goýber sözüne dürüst kullanylmagan eken, olaryny göresiň. Şoňa görä düzeltdim. Indi şumarda tam bir kitap garadym şumarda indi ol boldy. Mine mümkin any halykka jetkerege, şuraşularda süýlerge, el süýlerge ýary, ýazganyny süýlep birsen ýary, elbetde hätirde golam itemiz diýen kebek. El hatda ol buna goşaganda kitaplarga da kirip gitdi. Şunda ana aňlysyň, mine munda kol gitmegen, mine bunda dürüst etmegenmi dip. Goýa diýen söz mine menim meselen özümde boldy ol. Biz goýa diýen sözni bik dürüst kullanmaýbız. Bu bizning bütünübizden de ýolgaşy bol. Bizning ülken ýazgyçlarybız da häzirde bu tylarany äzir bilen häzirni butagan şekilli, äzir hem häzir, häzirlibiz diýip ýazabys. El häzirde bizning köbübiz häzirlibiz, ders häzirlibiz de äzirli tugul. Ders äzirli kirek ýoksa ýok, ders häzirlibiz diýip ýazabys. Çünki elik şolay ýazganlar hem şolay dowam etedi. Mine bu goýa. Häzir siz mine iktiba etesizmi? Telefondan alar da siz itdeşlerinize şolturatasy. Eli sin goýa diýsiz eýin, eli sin goýa. Sin eli goýa diýip soraýar. Sin eli goýda diýip eýterge bizning indi tüzümlik ýetip etmez. Sin eli diýip joýlap et, sin eli goýa. Hem ol bizning ijatga da kilip kirer. Menim de kilip kirdi. Menim şonday bir rifmalar diýen şonday şoýan tipdagy kitapda indi ol menim Koşutawa diýen kitapda kirdi ol. Anda rifmalar bar. Şunda Masyl Galiýewke arnalyp ýazylgany indi ol şuşy 4 ýyllyk diýip aýtganda boýanyş, goýa bizning toýanyş, boýanyş, häller bizning oýanyş diýip mene şunday ýazyp goýganmyn. Boýanyş, goýa bizning toýanyş. Men any soňundan gana tutdum. Özüm tutdum, ýa bir kim de aýtmady, any redaktorlarda tutmagan. Goýda bizning toýanyş kirek. Boýanyş goýda bizning. Goýda diýgeçdiginde goýa ay diýen eýberler ýok, azrak hilaflyk kiles elbetde. Lekin kilsede düzeltirge tur kileýindi. Goýda bizning toýanyş diýip düzeltirsen. Mine ýazganda boýanyş, goýa bizning toýanyş, boýanyş, häller bizning oýanyş. Mine diýip ýazganda mine özüme galsa kyzyk diýende şunday. Rifmalar mine şunday özübizde şaýartyp ýazylgan bir şunday wakygadan da mine aňlargamkin sözüni dürüst kullanyrga kerek diýen söz. Men mine any liste tutam indi şunday birler alar bir hisap bolarga mümkinler. Şoňa görä häterde tutartyran kerek kiňeşler. Men indi geleýtem olaryny bizge de özübizge aýtalar.
ул синең күңелеңә менә остазлардан, кемнәрдәндер шулай кергән әйбер гел сеңеп калырга тиеш. Җәүдәт Дәрзаман дигән шагыйрь радиога без шигырьләр укырга килгәч, шушы микрофон янында укып чыккач, миңа әйтте: "Ләбиб, син теге хе дигән сүзне, хади дигәндәге, һәм дигәндәге сүзне син дөрес әйтмисең", диде. Мин хәзер шуны һәрвакыт шигырь укырга чыккач, сәхнәгә чыккач та, радиода булсам да, телевидениедә булсам да, минем башта контроль тора. Һәм Хадый, һәм дип сөйләшә. Менә безнең бик күп дикторлар һәм бик күп яшь дикторлар, яшь алып баручылар кайда гына булмасын, алар бу әйберне бик бозалар. Алар хат дигәндәге белән хадый ди, инде улар шәһәр ди. Мин үзем дә менә шулай беренче курсларда бу ялгышлыкларны бик нык җибәрәдер идем. Гарәп теле укытучысы Лена Кәлимулловна Таҗиева берсендә безнең университетның актлар залында шигырьләр укыгач, икенче көнекедә дә Леронов чыгалы тактаны язалы хәзер дип, миңа ана шушы шәһәр, хадий, һәм дигән сүзләрне яздырды. Хәзер укый шуларда да укыйм. Мин инде сагайган идем, нигә яздырганны. Шуңа күрә мин дөрес укыдым. Монда дин дөрес укыйсың ди, бит син кичә дөрес укымадың диде. Чөнки теге һ хәрәфе һәди мин һәм шаһади дип укыгач, әйтәм, монда инде ни тапкан бит бу Лина апа дигән, шулай булып чыкты да. Шуңа күрә бу истә калырга тиеш һәрбер кешенең. Менә мондый әйберләрдә. Бу инде минем нәрсәдән әйтәм, менә бу остазларның сүзләренә һәрберсенә колак салырга кирәк. Үзеңә файдаланганда дигән сүз. Шул Хәсән Туфаннар белән, Сибгат Хәкимнәр белән очрашканда да, мәсәлән, Сибгат Хәкимнең үзен дә күрәсең, аннан соң сөйләшү рәвешен дә күрәсең. Иҗатын, шигъриятын карасаң, аның менә Сибгат Хәкимнең шагыйрьләргә киңәш итәр идем. Рифмаларын карагыз. Аның рифмалары менә теге русча әйткәндә шиканный дибез инде белән, теге чыкылдап тора торган рифмалар. Һәм алар гаҗәеп җиңел түгел алар. Баралар гына түгел аның рифмалары. Яшь бездән истә кала торган яшь карама, яшь карала, менә мәсәлән, шундый рифмалар. Менә аларны да карарга кирәк. Теге була ул. Мин хәзер менә караштырам, Язгычлар берлегенә дә алынган кайбер хатын-кыз шагыйрәләрдә, элегрәк тә бераз иратларда бар. Рифманы бик соңга сукмыйчарак яздылар. Менә ул үзләренә бер ничек дип әйтим инде, үз тәнкыйть булмау аркасындадыр мөгаен. Менә үз тәнкыйть дигән әйбер булырга тиеш һәрбер кешедә дә. Үзеңә үзең тәнкыйть күзе белән карарга тиеш, үзеңнең иҗатыңа. Менә аларның күбесендә булмады. Юк та бугай. Менә бүген дә беренчесенекен карадым. Рифмалар бик йомшак, бик теге сәер. Аларның теге җыр текстлары язучы шагыйрьләрдән дә күбесендә шундый. Җырлар әйбәт, аларның гадәттә теге көй тотып тораларның күбесен. Шигырь дә теге җырлап торган шикелле, ләкин аларда рифма юк күбесендә. Рифма бер сүз әйтәсе килгән, икенче төрлерәк әйтәм инде, бик йомшак инде. Шундыйрак рифмалар. Шуңа күрә теге безнең ана диләр вакытында, такташлар вакытында Хәсән Туфаннарның рифмалары бик теге оригинальный рифмалар. Сибгат абиныкын әйтте, менә шундый. Безнең соңыннан инде бу Мөдәррис абый әгъләмнәрнеке менән карасагыз, Зөлфәт абыйларның шигырьләре, шул ук Авыл Фәйзуллиннар булсын, Рөстәм Миңгалимнәр булсын, Гәрәй Рәхимнәр, менә аларның һәрберсен карарга кирәк. Бар безнең теге җыр тексты авторы, балалар шагыйрьләрен җырлап торган, теге безнең Марсель Галиев әйтмичә, эт сикерткән көйгә әйләндерелгән рифмалар да бар иде, җайлы. Аларны да мин теге бик нитмим, теге бетереп ташламыйм аларны да. Алар да кирәк. Һәм ул күпмедер дәрәҗәдә шул турыда гына язсаң, шул рәвештә генә ул кабатлана башлыйсың. Мин пародия язган кеше буларак, кайбер шагыйрьләргә төрттерә торган гадәтем бар иде. Мәсәлән, анда безнең кайбер шагыйрьләрнең иҗатында моң дигән сүзләр бик күп кабатланадыр. Яисә җан дигән сүзләр, мин аларга төрттердем. Моннан соң ниндидер темаларны гел бер төсле кабатлануларына. Аларның соңыннан иҗатлары чынлап та күбесе башкача үсеш алып китте. Бәлки минем тәнкыйтьләүдә роль уйнагандыр, бәлки үзләре аңлап алганнардыр. Ләкин менә шушы әйберләр булырга тиеш алар тиеш. Кеше үзенә тәнкыйть белән карарга тиеш. Мин һәрвакыт менә шушылай булдым. Минем теге тормыш шигаре, девизы дип әйтик инде, русчарак теге не уверен, не обгоняй. Ул менә шоферларга бик кагыла. Безнең заманда Чаллыдан киләдер машиналар һәм аларның кузовларына, тартмаларына дип әйтик, машина тартмаларына язылган иде. Не уверен, не обгоняй. Әгәр дә ышанмасаң, узып китмә, куараларга чыкма дигән сүз кебегрәк инде ул. Һәм ул минем иҗатта гомер буе шулай бара. Мин үзем ышанган вакытта гына үз-үземә ышанган. Хәлдә ниндидер ни булганда конкурсларга, әдәби бәйгеләрдә катнаша идем һәм күпмедер дәрәҗәдә мин моңа
girişe de idim tege urunlar olgandan itkende yarışlar vakitinde özüme aşangan halde. Hazır ul bir pura kilip etmeyi. Jüri meselelerinde jürilerga nilerge kirgende nişik diip eytim min uvereniraq tege özüme aşanganrak bustam da bugün sen özüň aşanygına tugul ele senden başka senden de zatlara hem başka şara bitirgen başka şara işli tirgen başka şara ıza tirgen kalemdeşler var hazır. Bek tege aldıra tirgen çünki uku mümkinligi tecrübeleri var. Alar üreneler. Min eli köpmedir derecede belki bir urunda toplanırak da kalganmındır. Mine şuňa görä bu meňe bik sobak bu beýge ul ýeşler işin sizin işin bolsa da hem benim işin de çünki ürenirge hem ürenirge bu tege Lenin babaýynyň etken okurga digen sözlerini biz şoýa diýip oňagan okurga gana tugul ürenirge hem ürenirge başkalardan da digen söz. Özüňniň kalemdeşleriň bütün işin ijaty. Mine biz bugün bir kündüne telefondan da çeştirdik. Bizden bugün günde bik net okuýturgan şagirleriň birisi min hiçsiz Redif abi Gataş diýip aýdyrym. Ol bütün nerseni okup bara, bütün jurnalyny, bizden bir jurnalynda, Kolnanıklary jurnalynda, başga kuluna eleken bütün jurnallarynda başından ahyryna ötüründen noktasyna kadar okup bara hem haberler. Mine bu şu bulay bulut şulay bik kirek diýip bilim. Elbette ol wagtyny bik köp alar. Köp alar, lekin bulduragan kadar okura kerek barbyr diýip sanyp indi men. Hem özüň mine oku bir hel meselen köpmedir derecede özüňniň tejribelerini üretirge de kerekdi. Mine bu gaýber pis ýazasym kiler misal üçin zamanynda şundi biziň totar ýazgıçlaryň pislaryn üretken nileri bolsa diýip tileýdim. Kızganyç Tufan abi mine şundi üretken, kiňeş bergen ýazmalary bik galmady Tufan abi. Rizwan abiň da bolarga tiýiş, lekin ol arhivinde goýda ýata turgandyr. Rizwan abi näsedir ýazgaladyr şekilli. Emine Başkırstanyň bir dramaturgy ýazgıçysy Nail Gaýitbaýew hatda pissa nişik ýazala digen kitap ýazyp da çykdy. Hem bugünkü günde bizniň pissalar bilen aldyryp gitken bugünkü ýeşleriň köpçiligi mine şuşy Nail Gaýitbaýewniň şuşy kitabyny okup öýrendiler. Häzir indi dürüst anda İlgi Zeynipler indi olar şitil ýazgıçlarynykyn, başga ýazgıçlarynykyn alar indi başgaça öýrengen ýeşler diýip bilýim. Bizniň wagtda ondy öýrenip bolmady. Bizniň wagtda öýrenip şulu Galyasgar Kamal, Kerim Tinşurin eserleri, Tufan abi Miňnullin eserleri, Taji Gizzat eserleri idi. Bik dramaturglaryny okuduk, lekin indi ol bizniň turmuşy indi ol. Biz Urusçan Aleksandr Ostrovskilanyňkynda okuşdyrdyk, o sözde ýok, lekin ol şulay. Häzir indi dramaturgiýanyň öz tege mümkinçilikleri var, özüniň bir nileri var. Bu menim mana tege şagirlerge ýene projektler gana diýip etdim, çünki bizim şagir bolup tanylgan Ildar abi Ýüzýew da dramaturgiýa ülkesini birde şit etmedi. Anyň pissalar kitaby bar, pissalar bek ýazdy, şoýan pissalar, komediýalar ýazdy, tragediýa rewişlerindegilerinde ýazdy. Şoňa görä aýtamyş, her kalem ähli ol bütün şanlarda da ijat iterge tiýiş diýip sanyň men. Mine bu kirek eýber. İsteliklerde kirek kileşekde mine min tirkep bargan eýberler isteliklerge körüşken, aralaşkan ýazgıçlaryň sözleri ýazyp alar istelikler mine digen bir jerlik bolup turalar kileşekde. Ondan soň engemeler. Mine menim ukungen eýberler boldy özümniň şurda. Gaýber ýuwaşlyk arkasynda ýeşjakda ýuwaşyrak bulasyň. Motor ersizlik bulga tiýiş kişide. Min tege ýolukdyrgyç ersizlik diýip etmem. Ýolukdyrgyç ersizliklerde bile onun diýen bizniň şähslerimiz goşa buldy. Ondy şähslerden min misallar kitire alamam diýerler. Bar motor ersizlik tege ýaratdyryp intiktirmegine mümkin bolmas meken çektir motor diýip etip işlere kerek. Min birinji kursda Sarapas Sadykowalarga üýüne baryp 4 sagat interwiu alyp gaýtgan kişi ony üýünde bolup şeýler işi beýim Sarapa bilen iki ol meňe jyly bir häzir kino düşüresi bolsa, ninde de bolsa ol göz alyna getirip andy bir kadr düşürip bolary. Şulu Hasan Tufanlar bilen araşyp galdyk. Siwat abi hakimler bilen araşyp galdyk. Muhammed Mehdievler bilen eki. Lekin menim aralaşmyşa kalgan kişiler de boldy. Baky Urmançy menim meselen aralaşsyň gelgen idi. Näkiýa abi İsembet bilen birge düşken fotolar bolsa da ýaşynçylarla birge elep düşken, lekin ol menim bilen şähsen ol bilmeýdir. Men ony bilsem de onyň bilen şähsen mene aralaşyp kalgan bolgan diýip sanyň bugünde. Şuluk Fatih Hüsnini görüp bir-iki gene ýyne kirip çykdyk, lekin onyň bilen indi aralaşy mümkinligi sagyndan awry idi, gözi de sukraýdy. Mümkinlik bolganda onyň bilen araşyp şu şekilde İlham abi Şakyrow bilen ýokuşdagil görüşip işenleşip ýerdik, lekin bir oturup engemeler kurup oturgan nasip bolmady ýaşap oturga.
Ул бик кирәк булган. Менә шуңа күрә өлкә кыйынсынмаска кирәк. Кыйынсынмаска кирәк. Һәрбер теләгән, күңелеңә якын икән шушыны минем якташ дип монда, минем райондаш дип, минем иҗатыма миңа ниндидер исе бар, барып сөйләшеп карыйм әле. Сине беркем дә куып җибәрмәй. Бусы барып чыкмаса, икенче юлы барып чыгар. Шуңа күрә барырга кирәк. Менә мин сөйнәм шул Сарапа Садыйковалар белән интервьюлар эшләп калганыма, Әмирхан Абдиникинең өендә булып интервьюлар эшләп калганыма, Мөхәммәт абый белән аралашып калганнарыма, менә шундый әйберләрне ишетүеннән үкенерлек булмасын. Ул Флүр апа Сөләйманова белән төшкән фотобыз да бар икән. Ләкин аның белән утырып сөйләшергә насыйп булмады. Гәрчә Гафура Гыйззәтуллиналар белән, Әлфия апалар белән аралашырга туры килде. Әлфия апа дигәннән менә ул безнең заманнарда бит инде 60-нчы елларда артистлар, язучылар авылларга килеп йөргәннәр, клубларга килеп чыгыш ясаганнар. Һәм менә безгә дә, авылга да ул вакытта Әлфия апа Абзаловалар, Зиннур абый Гыйбадуллин композитор һәм шагыйрә Гөлшат апа Зәйнәшевалар килгән һәм алар безнең өйгә төшеп, минем дә шул тирәдә кайнашып йөргәнем булганмы. Менә миңа да канат җире тилгән дип сөйлим. Миңа чөнки җиңгиләр, әниләр сөйли торганнар, шундый вакыйгалар булды. Алар килгәчтен дип инде. Алар турында мин үз вакытында язып та чыктым, истәлекләрдә дә кертеп китте. Менә андый әйберләрне дә онытмаска кирәк. Шул ук мәсәлән беренче күргән шагыйрь, язучылар кем булды дип тә истә калдыра кирәк. Без пионерлар слеты бар Актаныш районында, анда төшкәч Роберт Миңнуллин беренче килде. Ул вакытта Роберт Миңнуллин үзенә дә 21 яшь, 22 яшь кенә булган икән әле дип уйладым менә. Нинди заманнар булган. Ул минем беренче күргән исән сау тере шагыйрьләрнең берсе дип хәтеремдә калып калды. Менә аларда, буларда барыбер теге истәлек рәвешендә синең иҗатыңа керергә тиеш дип саныйм инде мин. Инде йомгаклау рәвешенә килеп, хәзер нәрсә әйтергә дип саныйм инде. Кыю булырга кирәк, курыкмаска кирәк. Эшне башлагансың икән бетерергә дигән әйбер булырга тиеш. Син башладың, аны дөрес, аның теге вакыт белән кайбер әйберләр тәмамланмыйча да кала. Хәерлегә булсын дип әйтергә кирәк инде бу чиратта, хәерлесе булсын дип әйтергә кирәк. Минем дә тәмамланмаган пьесалар бар, берәр бүлек язылган, хикәяләр, повестьлар да башланган килеш яткан. Ләкин аларда нинди кызыклы гына әйберләр бар. Алар шул рәвешле язылып беткән булсалар, бик йомшак әйберләр булырлар дип тә уйлыйм мин хәзер. Әмма алардан нәрсәдер алып була һәм аларны башкача язып була дигән фикер дә бар. Әгәр дә мөмкинлек булса, андый әйберләрне язып була дип уйлыйм. Шуңа күрә башлаган эшне туктатмаска, дәвам итәргә һәм ахырына җиткәргә бу шундый бер киңәшләремнең берсе. Аннан соң инде күп укырга, күп белергә әйттем, өйрәнергә. Шулай ук тагын менә кызыксынучан булырга тиеш дип әйтергә кирәк. Кызыксынучан булырга кирәк. Күп нәрсәне кызыксын. Бу миңа кирәкмәс дип әйтергә ярамый. Әллә нәрсә вакыйгалар, кызыклы әйберләр бар. Аларны да кызыксынырга кирәк. Бөтен менә чит әйбер белән кызыксын. Бу менә мин бит язучы гына, миңа инде алар тегеләре кирәкми, улары кирәкми түгел. Юк, аның математикасы да килеп чыга, физикасы да кирәк булып чыга. Шуңа күрә, чөнки синең кызыксынган шәхесләрең арасында физиклар, математиклар булырга мөмкин. Аларның күңелләре белән шагыйрь булсалар, аларның төп һөнәрләре математик яки физик булырга мөмкин, физика. Шуңа күрә син бөтен әйберне дә белүең мөмкин. Бию сәнгатендә, җыр сәнгатендә, журналистиканы да дип саныйм инде мин. Шуңа күрә алга һәм алга хәерле иҗат юллары барчабызга да.